Исәнмесез, эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лина Хәсәншина. Бу елда без бик күп эш башкардык. Әлмәттә активист волонтерларны бүләкләделәр. На самом деле, этот форум – это очень интересно. Политехника техникум базасында сыгылмалы булырга өйрәтәләр. Турнирны үткәрер өчен нәрсә шау булды? Грант елны Татнефтьтә без отылып. Ознакайда бокс турниры узды. Бу һәм башка яңалыкларны мин һәм яңалыклар вакыты иҗат төркеме сөйләшәбез. Әлмәттә ел иреклесе 2021 День добровольца 2021 исемле волонтер активистларын бүләкләү тантанасы булып узды. Чараны оештыруда флешмоб, теркәлү, бүләкләү һәм кру төркеменә ярдәм итү өчен волонтерлар составы яшьләр үзәгенә җыелды. Ел сайын 5 декабрьдә бөтен дөнья халыкара волонтерлар көне билгеләп үтелә. Бүген илебезнең барлык төбәкләрендә андый хәрәкәтнең булуы зур әһәмияткә ия. Бу битараф булмаган кешеләрнең эше коронавирус пандемиясе вакытында өлкән яшьтәге аз хәрәкәтләнүче гражданнарга һәм медицина хезмәткәрләренә ярдәм итүгә юнәлдерелгән. Халыкара волонтерлар көне уңаеннан район башлыгы Тимур Нугуманов Әлмәт волонтерлары белән очрашты. Район башлыгы игелекле эшләр башкаруда актив катнашкан, башкаларга бүләк иткән бәйлә бетергесез вакыт өчен рәхмәт сүзләрен белдерде. К сожалению, когда есть какая-то большая проблема. Кызганычка каршы без волонтерлар турында берәр кайгы, бәла килсә генә уйлый башлыйбыз. Мин ышанып калам, хәзерге вазгыять вакытында волонтерлар һәрвакыт ярдәмгә килергә торалар. Бу елда без бик күп эш башкардык. Бу елда без бик күп мероприятиялар булдылар. Эко-волонтеры, медиа-волонтеры, волонтеры Победы. Волонтерларга мин 3 ел элек килдем. Без төрле акцияларны үткәрәбез. Ветераннарга булышабыз. Шәһәрнең волонтерлык хәрәкәтен 8 меңнән артык кеше тәшкил итә һәм 4 төп юнәлештә эшләр башкарыла. Иң актив волонтерларны рәхмәт хатлары белән бүләкләделәр. Фирай Юнусова, Рамиля Хәмидуллина, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Политехника техникумы базасында Россия колледжлар берлеге тарафыннан оештырылган гамәли семинар башланды. Яхшы белгеч булу һәм бер кайчанда эшсез утырмау өчен заманча шартларда нәрсә эшләргә кирәк? Студентлар белән бергә безнең төшерү төркемендә бу семинарның беренче көнендә булды. Тулырак алдагы материалда. Бөтен әйбер практик эш аша гына мөмкин дигән фикердә Антон Туганов. Эртеп ябыштыручы яшь эшче үсеп мастер цех начальнигы булырга мөмкин. Эштәге баскыч буенча коммуникацияләр югары дәрәҗәдә булганда гына күтәрелергә җайлы. Компетенция развивается только через деятельность. Услышал, забыл, но сделал, запомнил навсегда. Хәзер яшьләргә күбрәк коммуникацияләр төзергә, адаптациягә, ягъни җайлашырга өйрәнү мөһим. Адаптивность, эмоциональный интеллект, коммуникативность. Шушы күнекмәләрне soft skills дип атыйлар. Soft skills инглиз теленнән сыгылмалы күнекмәләр дип тәрҗемә ителә. Алар конкрет һөнәр белән бәйле түгел, әмма бу күнекмәләр карьера буенча үсәргә ярдәм итә. Үз эшен яхшы башкарганда да мөһим этәргеч бирә. Әлмәт урта һөнәри белем бирү йортлары студентлары soft skills буенча күнекмәләр алдылар һәм универсаль компетенцияле булып карадылар. Мы заявились, наверное, первым в Республике Татарстан стать центром компетенции. Без Татарстан буенча soft skills компетенциялар буенча үзәк буласы килү теләген беренчеләрдән булып белдердек. Ни өчен соң без моны эшләргә булдык? Чөнки мәсәлән, хәзерге беренче класс укучысы киләчәктә безнең башта да булмаган һөнәр иясе булырга мөмкин. Дөнья бик тиз үзгәрә. Заниматься теми профессиями, которые на сегодняшний день даже, наверное, и нет. И мир очень быстро меняется. Тиз үзгәрүчән дөньяда профессияны тиз генә үзгәртүдә soft skills'ка керә. Семинарны Мәскәү белгечләре оештырды. Әлмәт урта һөнәри белем бирү йортларында белем алучы студентлар өчен практик биремнәр комплексы әзерләнде. Студентлар берничә социаль проектны тормышка ашырачак. На самом деле, этот форум – это… Бу форум бик кызыклы. Монда күз алауны киңәйтеп, үзеңнең soft skillslарны үстерә аласың. Бик зур юнәлешләрне өйрәнеп була дип уйлыйм. Семинар 2 атна дәвамында барачак. изучить очень много разных направлений. Алсу Амирова, Вероника Рябова, Рамиль Базартинов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәтләр алиментларны түләтү мәсьәләләре буенча онлайн кабул итүдә катнаша алалар. Ул 10 декабрьдә узачак. Татарстанлыларның сорауларына Федераль суд приставлары хезмәтенең Татарстан Республикасы буенча идарәсе җитәкчесе урынбасары, Татарстан Республикасы баш суд приставы урынбасары Елена Варфоломеева җавап бирәчәк. Алиментлар түләтүгә бәйле сорауларыгызны яшәү урыны буенча суд приставлары бүлекләреннән видеоконференц элемтә режимында бирергә мөмкин. Кабул итүгә экраннарыгызда күргән телефон номерлары буенча язылырга мөмкин. Чиратта эшлекле хәбәрләр. Алар белән сезне гадәттәгечә Алсу Нуриева таныштырыр.
Россия президенты Владимир Путин фатирны сатканда 2 һәм аннан күбрәк баласы булган гаиләләрне НДФЛдан азат итә торган канунга кул куйды. Әлеге документ хокукый мәгълүматның рәсми порталында бастырылган. Канун 1 гыйнвардан башлап күчемсез милекне сату буенча килешүләр вакытында гамәлдә булачак. Закон 2 һәм аннан да күбрәк балалы гаиләләр тарафыннан фатир, торак йорт яки аларның өлешләрен сатканда алынган һәм зуррак мәйданлы яңа торак сатып алу өчен файдаланылган киремне НДФЛдан азат итә. Ташлама 24 яшькә кадәр балалары булган ата-аналарга уллыкка алышларга, әгәр алар көндезге бүлектә укса һәм бер балага кайбер шартларны үтәгәндә бирелә ала. Икенче мөһим шарт яңа торак искесен саткан елда яки алдагы елның 30 апрельнән да соңга калмыйча сатып алынырга тиеш. Моннан тыш сатыла торган күчемсез милекнең кадастр бәясе 50 миллион сумнан артмаска һәм сатып алына торган торакның кадастр бәясеннән күбрәк булырга тиеш. Шулай ук торак саткан вакытта күп балалы гаилә әгъзаларының берсенең дә милкендә сатып алынган мәйданның 50%-нан артыграк күләмдә булган башка торак булырга тиеш түгел. Әлеге норма 2021 елның 1 гыйнварыннан башлап алынган фатирлар сатудан кергән табышларга карата гамәлдә булачак. Хезмәт министрлыгында авыру хезмәткәрләргә түләүләрендәге үзгәрешләрне аңлаттылар. 2022 елның 1 гыйнварыннан барлык эш бирүчеләрдә социаль иминiyet фондының электрон документлар әйләнеше системасына кушылырга тиеш. Киләсе елдан электрон больничный мәҗбүри булачак. Российская газета шул хакта хәбәр итә. Шул ук вакытта больничный буенча түләүләр мөрәҗәгать итмичә дә килеп торачак. Социаль иминiyet фонды инде бүген үк аларны турыдан-туры күчерә. Әмма хезмәткәргә үз җитәкчесенә авыру китүе, больничный кәгазьнең кайчан ачылуы һәм ябылуы хакында хәбәр итәргә кирәк. Киләсе елдан кешегә табиб чакырткан очракта нигезле сәбәп белән өйдә калуын расларга туры килмәячәк. Поликлиникадан шул хактагы мәгълүматны социаль иминiyet фондына җибәрәчәкләр. Ул исә үз чиратында эш бирүчегә хәбәр итәчәк. 2022 елның 1 гыйнварыннан барлык эш бирүчеләрдә социаль иминiyet фондының электрон документлар әйләнеше системасына кушылырга тиеш дип ачыклык керттеләр Хезмәт һәм социаль яклау министрлыгында. 1 декабрьдан финанс мошенниклар төзегән сайтларны судтан тыш тәртиптә ябып булачак. Сүз банкларның һәм финанс оешмаларының рәсми сайтларын, шулай ук финанс пирамидаларда катнашу яки банкларның мәгълүмат базаларына һәм аларның мәгълүмат системаларына законсыз керү тәкъдим ителә торган сайтларны үз иченә алган ресурслар турында бара. Документ нигезендә Үзәк банк мондый сайтларны тыелган мәгълүмат реестрына кертә ала. Аларны блокировкалау турындагы карар Үзәк банк башлыгы яисә аның урынбасарының мөрәҗәгате нигезендә прокурор яки аның урынбасары тарафыннан кабул ителә. Яңа закон гражданнарыбызның җинаятьчеләр гамәлләреннән финанс югалтуларын киметергә мөмкинлек бирәчәк. Хәзер җинаятьчеләр мошенник сайтка керү ябык булганчы күп кешеләрне алдарга өлгерә. Мондый практика аермалганда финанс пирамидалар өчен хас. Законны кабул итү хәлне үзгәртергә мөмкинлек бирәчәк. Үзәк банк та шулай ук онлайн мошенниклыкның очракларының пандемия фонында ешаюын билгеләп үттеләр. Чөнки гражданнар интернет аша товарлар һәм хезмәт күрсәтүләрне ешрак сатып ала башлады. Коммуникацияләргә кагылышлы тагын бер яңалык. 1 декабрьдән Россиядә операторларга сим-картадан һәр конкрет кулланучы турында мәгълүматларны дәүләт мәгълүмат базасына кертергә мәҗбүр итүче закон үз көченә керә. Шулай ук телефон мошенникларына каршы, шулай ук террорчылык оешмалары мәнфәгатьләрендә телефон номерларын куллануга каршы көрәш җиңелрәк булыр дип көтелә. Шул ук вакытта яңа норманы кертү компанияга теркәлгән корпоратив телефоннардан файдаланучылар өчен кыенлыклар тудырырга мөмкин. Әгәр компания телефон номеры теркәлгән конкрет физик зат турында мәгълүматны дәүләт хезмәтләре порталын идентификацияләү һәм аутентификацияләүнең бердәм системасына кертмәсә, мондый номер блокировкаланырга мөмкин. Министрлык мәгълүматлары буенча хәзерге вакытта Россия компанияләре сим-карта аша үзләренең 13,3 миллион хезмәткәрен раслаган. Бер юлы берничә яңалык товарларны маркировкалауга кагыла. Әйтик, ай башының товарларны шул исәптән медицина куллану өчен дару препаратларын мәҗбүри маркировкалау таләпләрен бозган өчен административ җаваплылыкны күздә тоткан федераль закон үз көченә керә. Сату максатларында җитештерү, сатып алу, саклау һәм ташу, шулай ук ялган маркировканы кулланып сату өчен декабрьдән җинаять җаваплылыгы яный. Сүз уңаеннан декабрьдән мәҗбүри маркировкаланырга тиеш товарлар исемлеге тулыландырачак. Аңа яраклык 40 көннән дә ким булмаган барлык сөт продуктлары керәчәк. Россиядә сөтне мәҗбүри маркировкалау бу елның июнь аеннан эшли. Беренче булып аңа сыр һәм туңдырма эләккән. Сентябрь аеннан әлеге таләпне саклау вакыты 40 тәүлектән артык булган сөт продукциясенә тараттылар. Дәүләтнеке булмаган пенсия фондлары клиентларның хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклау өчен эшләнгән база стандартының аерым нигезләмәләре 8 декабрьдән гамәлгә керәчәк. Шул исәптән дәүләтнеке булмаган пенсия фондлары бу датадан башлап мөрәҗәгать итү өчен билгеләнгән номер буенча телефон сөйләшүләрен теркәргә тиеш булачак. Шул ук хәл мөрәҗәгатьләр кабул итү өчен билгеләнгән электрон тартмага, SMS хәбәрләргә дә кагыла. Үзәк банк тарафыннан ноябрь ахырында расланган стандарт үзе ярты елдан соң 2022 елның 23 маеннан эшли башлаячак.
2022 елның 1 мартыннан торак милекчеләренә балконны яңадан планлаштыру өчен махсус рөхсәт алырга кирәк булачак. Башта раслау алу өчен архитектура инспекциясына мөрәҗәгать итәргә кирәк булачак. Йорт проекты белән балконнарга үзгәрешләр кертү мөмкинлеге күздә тотыла. Әгәр расласалар, милекче типлаштырылган тышлау яки пыяла кую проектын тәкъдим итәргә тиеш. Кулланырга планлаштырылган төс, күләмен, авырлыгын һәм материаллар тибын күрсәтү дә мәҗбүри. Аннары идарәче компания алардан соң архитектура инспекциясе белән аралашасы булачак. Әгәр идарәче компания һәм архитектура инспекциясеннән башка үз балконыңны төзекләндерергә җөрьәт итсәгез, ай саен 5,5 мең сум күләмендә штраф киләчәк. Балкондагы үзгәрешләрне вакытында законлаштырмасагыз, соңыннан фатир сату белән дә кыенлыклар булачак. Фатир һәм йортларны социаль яки махсуслаштырылган торак арендасы килешүе буенча яллаучыларга килгәндә, аларга балконда үзгәрешләр бөтенләй тыела. Хәзер юллардагы яңалыкларга. Әлмәт Мөслим трассасында 2 җиңел машина бәрелешкән. Авария 4 декабрьдә кич белән Әлмәт районында булган. Юл транспорт һәлакәте нәтиҗәсендә 2 автомобиль йөртүчесе дә зыян күргән. Аларны төрле җәрәхәтләр белән хастаханәгә алып киләләр. Бу хакта Татар информ мәгълүмат агентлыгына вакыйганың шаһитлары хәбәр итә. Хәзер кыска вакытлы рекламага бүленәчәкбез. Аның артыннан ук безнең эфирда. Для каждого важно знать, что и как с его здоровьем. Спит йокламый. Төбәктә вируска каршы вәзгыять нинди? Турнирны үткәрер өчен нәрсә җавабы булды? Грант ел на Татнефтьтә без отылып. Ознакайда бокс турниры узды. У нас здесь будут сертификаты вручаться командам. Мирас спорт комплексы туган көненә багышланган ярышлар узды. Реклама тиз узачак. Безнең белән калыгыз. Соңгы тәүлек эчендә Татарстанда COVID-19 зарарлануның 204 яңа очрагы расланган. Аларның 4-се читтән, калганнары Илемтә аша йоктырылган. 68 кеше хастаханәгә салынган, 136 кеше өйдә дәвалана. Иң күп чирне Казанда һәм Яшалда теркәгәннәр. Республикада барлыгы 39657 кеше коронавирус белән авырган. Шулай ук пандемия вакытында 32864 татарстанлы сәламәтләнгән. Шул исәптән 241 соңгы тәүлек эчендә. Барлыгы коронавирус Татарстанның 1307 кешесе гомерен узган. Тоҗлы вирус турында сөйләшеп, дөньяда башка авырлар барында онытырга ярамый. Мисал өчен кеше иммунодефициты вирусы. Бүген дөньяда шундый диагноз белән 43 миллионнан артык кеше яши. Ел саен 2 миллионлап яңа очрак теркәлә. Татарстанда исә соңгы 5 елда эпидемиологик вазгыять тотрыклы дип бәяләнә. 2021 елның 1 декабренә диспансер учетында ВИЧ белән йогышланган 15234 кеше исәпләнә. Хәзерге вакытта Әлмәт СПИД үзәгендә 1200дән артык кеше күзәтүдә тора. Теманы Алсу Нуриева дәвам итә. Агымдагы елның 1-6 айын алсак, Татарстанның берничә районында ВИЧ белән авыручылар узган елга караганда арткан. Бу Азнакай, Аксубай, Баулы, Буа, Чаллы, Чистай, Тләче, Тукай, Тәтеш, Питрәч, Түбән Кама, Менделеевск, Яшелүзән, Биектау, Югары Ослан, Алабуга районнары. Әлеге статистик мәгълүматны СПИД һәм йогышлы авыруларга каршы көрәш үзәге бирә. Сарман, Ширмешән, Норлат, Лениногорск, Лаиш, Кумара, Зәй, Чүпрәле, Бөгелмә, Арча, Әлмәт, Әгерҗе районнарында ВИЧ белән авыру очраклары кимегән. ВИЧ-инфекция – такое заболевание, которое достаточно хитрое, и оно может длительное время никак не проявляться. То есть человек может ходить и не знать о том, что есть у него вирус. Профилактикадан тыш инфекцияга каршы көрәшнең иң нәтиҗәле ысулы аны вакытында ачыклау. Табиблар авырларның килүен көтми, халыкка үзләре чыга. Сәламәтлекне тикшер даими акцияләр сәүдә үзәкләрендә яки кеше күп йөри торган урамнарда үтә. Татьяна Давыдова ире һәм балалары белән кибеткә килгән. Узып китмәскә булдым ди ул. Интересно стало. Мы решили всей семьей провести такой тест. Для каждого важно знать, что и как с его здоровьем. Это мое мнение. Экспресс-тестны тапшырырга теләүчеләрнең 2 варианты бар. Кан анализы биреп яки яңа методика белән эсләгәйдән. Табиблар әйтүенчә, аерма юк. Акция вакытында бирә алмасагыз, экспресс-тестны СПИД үзәгенә килеп тә тапшырырга була. Ул бушка һәм аноним. Өлкән кешегәме, балагамы авыру теләсә кемгә кагылырга мөмкин. 2000 елдан башлап Әлмәт районында ВИЧ уңай аналардан 470 бала туган һәм аларның 25-ндә генә диагноз туганнан соң ук раслана. Әгәр хатын-кыз сәламәт бала табырга тели икән, бүген ул моны бик җиңел эшли ала. Ул һичшиксез вакытында табибка учетка басарга тиеш. Тиешле препаратларны эчәргә, бу очракта бала табу вакытында һәм бала табудан соң билгеле бер схемалар бар. Бердән-бер шарт, алар балаларын имзә алмый, чөнки күкрәк сөте аша бала зарарлана ала. Кешеләр кайвакыт дәваланудан туктый, һәм ул чакта күбрәк спидтан түгел, башка авырулардан, шул ук туберкулездан яки менингиттан үлә. Узган ел табиблар 54 үлем очраган теркәгән. Алсу Нуриева, Тимур Туманов, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе.
2 декабрьдән 5-сенә кадәр Калининград шәһәрендә 25-нче халыкара янтарный перчатки бокс турниры узды. Анда 180 спортсмен катнашты. Алар Израиль, Эстония, Латвия, Литва, Куба, Германия, Казахстан, Таҗикстаннан җыелган боксчылар. Илебезне барлык федераль округларда диярлек тәкъдим итә. Санкт-Петербург, Балашиха, Крым, Усинск, Тула, Хакасия, Тюмень, Коми Республикасы, Ярославль, Чебоксар, Кабардино-Балкария Республикасы, Мәскәү, Калининград, Новороссийск, Чита, Ишим, Казан. Әлмәтне 3 боксчы тәкъдим итә һәм бөтенесе дә медальләр яулый. 12-нче мәктәптән Эмиль Шәйхинуров, 10-нче мәктәптән Илдан Шәңгәрәев, 24-нче мәктәптән Данил Шимановский 3-нче урын ияләре булалар. Егетләр Диван Юнус бокс клубында Раджив Низамиев җитәкчелеге астында шөгыльләнәләр. Ознакайның Шатыртау арена спорт комплексында Альберт Шәйхетдинов истәлегенә республика күләм бокс турниры узды. Якташыбыз Баренц диңгезендә хезмәт иткән корабльдә янгын чыгып, хәрби корабльне иптәшләре тормышын саклап калу өчен аңлы рәвештә үлемгә барып, тиңдәшсез батырлык күрсәткән кеше ул. Аның истәлегенә бокс турниры 31-нче тапкыр уздырыла. Әлеге ярышларда быел Ознакай, Бөгелмә, Ютазы, Бакалы, Камытама, Карабаш, Леногорскидан 117 спортчы катнашты. Ознакайның Шатыртау арена спорт үзәгендә бүген турнир уздырыла. Әлеге турнирда малайлар гына түгел, хәтта кызлар да бик теләп катнашалар. Альберт Шәйхетдиновның батырлыгы мәңгелек. Яшь булса да үз гомере бәрабәренә башкаларның гомерен саклап калган якташлары белән Ознакайлылар бүген дә горурланалар. Район башкарма комитеты җитәкчесе Айдар Шәмсетдинов тантананы ачып, Альберт Шәйхетдинов батырлыгын билгеләп, ул һәрберебез өчен үрнәк диде. Бокс әнә шундый батыр, чын ир-егетләр спорты. Ул күпме көч, сабырлык, егәрлек таләп итә. Бүгенге спорт бәйрәменнән бары тик җиңүләр белән китәргә язсын диде җитәкче. Турнирны ачу тантанасында Республика бокс федерациясе рәисе Сергей Игнатьев та катнашты. Ул оештыручыларга һәм спортчыларга рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ознакай мөхтәсибе моннан 30 ел элек әлеге ярышларга нигез салган райондашыбыз Зиннур Абдрашитов һәм Альберт Шәйхетдиновның рухларына Коръән аятлары укыды. Бүгенге көндә Ознакайда боксчылар, тренерлар Мурат Галиев һәм Рауль Юсупов буласында шөгыльләнәләр. Араларында республика ярышларында җиңүчеләр дә бар. У нас секция, 2 секции в Ознакае городе. Бүгенге көндә Ознакай шәһәренең юбилейный спорт үзәгендә бокс буенча 2 секция эшләп килә. Балалар спортка тартыла, теләкләре зур. Башка өлкәләргә төрле спорт ярышларында катнашып, зур уңышларга ирешкән спортчыларыбыз бар. Алга таба да яхшы нәтиҗәләр булыр дип өметләнәм. Ожидаем хороших результатов. Әлбәттә, бокс спортын үстерү өчен иганәчеләр ярдәме дә кирәк. Бу өлкәдә Татнефть компаниясының ярдәме чиксез. Бу турнирны үткәрер өчен нәрсә шау булды? Грант елны Татнефтьтә без оттык. Грант оттык та Татнефтька бик зур рәхмәт, акча безгә бирделәр. И без шул акчаны белән кулланып бәйрәмне үткәрәбез. Бу үзебезнең турнирны. Россия герое, Кызыл Йолдыз ордена кавалеры Альберт Шәйхетдинов истәлегенә үткәрелгән бокс турниры 2 көн дәвам итте. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Мирас спорт комплексы бассейнда Мирас спорт сәламәтләндерү комплексының ачык кубогына ярышлар узды. Ул спорт комплексының туган көне уңаеннан оештырылган иде. Шарада Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов, Таграс холдинг генераль директоры Ленар Нәҗипов, Әлмәт шәһәренең йөзү федерациясе башкарма директоры Ринат Шәйхәттаров катнашты. Мирас кубогында 224 спортчы катнашты. Ярышка килүчеләр Ознакай, Баулы, Бөгелмә, Җәлил, Зәй, Алабуга, Леногорск, Түбән Камадан, Тукай районыннан һәм Башкортстан Республикасының Октябрьский шәһәреннән 10 яшьтән 12 яшькә кадәр Әлмәтне тәкъдим иткән командалар Олимпия резервы спорт мәктәбе һәм балалар һәм яшүсмерләр иҗаты үзәгеннән. 12 команда 2009-2011 елгы спортчылардан торды. Йөзүчеләр һәрберсе үз яшь категориясендә брас, баттерфляй, кроль белән аркада 100 метр һәм эстафета узышы йөзде. Ярышларда свистайм системасы кулланыла. Ул йөзүченең нәтиҗәсен төгәл билгеләргә мөмкинлек бирә. У нас здесь будут сертификаты вручаться. Командаларга сертификатлар тапшырылачак. Беренче урынга 30 мең сум, икенчесе 20, өченче урын 10 мең сум. 30 тысяч. И, соответственно, второе на 20 и третье на 10. Йөзүчеләр арасында 16 комплект медаль уйнатылды. Йөзү нәтиҗәләре буенча беренче урын һәм төп приз Мирас кубогы иясе Әлмәт командасы. Икенче урында Октябрьский йөзүчеләре, Мактаулы өченче урын Түбән Кама спортчыларында. Шулай ук барлык спортчыларда Мирас кубогында катнашучылар дипломнарына лаек булды.
Тапшыруыбыз азагында тагын бер мөһим хәбәр. 8 декабрьдә 8 сәгатьтән алып ремонт эшләре беткәнчә кадәр Маяковский урамы буенча Белоглазов урамыннан Совет урамына кадәр салкын су бирү туктатылачак. Нәтиҗәдә Маяковский, Чернышевский, Вәлиев, Совет урамнары, Пенсия фонды һәм 38 балалар бакчасы сусыз калачак. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтаж операторы Олия Бәйрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыйк.